Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Что-то надо делать, но только не солью посыпать, потому что обувь портится. Сак булыгыз, юлларда бозлавык. Татнефть компаниясы социаль мәсьәләләргә зур әһәмият бирә. Гомер көзе якты булсын. Азнакайда картлар һәм инвалидлар йортында спорт мәйданчыгы ачылды. Историю знаю, потому что изучаю наших местных краеведов. Большое им спасибо, что они начинали свои работы. Бөгелмәдә инвалидлар арасында Бөтен Россия турниры узды. Ел сайын 12 декабрьдә билгеләп үтелә торган Россия Федерациясе Конституциясе көне Россия дәүләтенең истәлекле даталарының берсе. Бу көнне 1993 елда бөтен халык тавыш бирү юлы белән Россия Федерациясе Конституциясе кабул ителә. Конституцияның тулы тексты 1993 елның 25 декабрендә Российская газетада басылып чыга. 1994 елдан башлап Россия президенты указы нигезендә 12 декабрь дәүләт бәйрәме дип игълан ителә. Шәһәр һәм районда да бу бәйрәмне билгеләп үтәләр. Яшьләр үзәгендә Әлмәт шәһәренең яшь гражданнарына тантаналы рәвештә паспортлар тапшырылды. Чуваш сәрәне авыл мәдәният йортында балалар белән кагыйдәләрдән хукукка дип аталган дәрес узды. Чара барышында балалар кеше һәм бала хукуклары үсеше тарихы турында белем тупладылар. Хукук, декларация, конвенция төшенчәләре белән таныштылар. Мәгълүмат, журналлар һәм буклетлар карау белән үрелеп барды. Шулай ук төп матдәләр белән таныштырдылар, сорауларга җавап бирделәр. Россиядә пандемия башланганнан алып яңа төрдә коронавирусның рәсми рәвештә теркәлгән очраклары 10 миллионнан артып киткән. Инфекцияга каршы көрәш буенча федераль оператив штаб мәгълүматлары шуны раслый. Татарстанда коронавирус йоктыруның 187 яңа очрагы теркәлгән. Шулай итеп, 13 декабрьгә Татарстанда 40,794 кеше таҗлы вирус белән авырган. Барлыгы 33849 кеше сәламәтләнгән. Шул исәптән 41-е узган тәүлектә. Оперштаб мәгълүматлары буенча 187 яңа очракның 3-се читтән кертелә, калганнары элемтә аркылы. 66 кеше хастаханәдә, 121 кеше өйдә дәвалана. Татарстанда барлыгы 2 миллион 223,761 кешегә вакцинация ясалган. Шуларның 1 миллион 856,987-се икенче прививка алган. Календар битләрендә кыш тулы көченә кирип барса да, һава шартларының кинәт үзгәреп торуы юлларда бозлавыкка китерде. Әле автомобиль юллары интенсив хәрәкәт һәм реагентлар сиптерү нәтиҗәсендә ачык, ә менә җәяүлеләр юллары, ишек аллары һәм авылларда каравыл кычкырышлы. Безнең иҗат төркеме тайгак юлдан егылмый йөрү өчен халык киңәшләрен сынап карарга булды. Һәм менә нәрсәләр белдек. Быел һава торышы Леонид Гайдайның сценарии буенча. Тоеп егылдың, аңа килдең гипс. Һава торышының тотрыклы булмавы урамнарны шугалыкка әйләндерде. Что-то надо делать, но только не солью посыпать, потому что обувь портится. Скользко, да. Но я одеваю обувь по-хорошему, чтобы не скользил. И стараюсь тихонько ходить. Опасно, больно. Мешает, очень мешает. Дети падают, сами тоже. Сез быел егылмаган икән, димәк сез бәхетле кеше. Бөтен Россия буенча 100 меңләгән кеше бозлавыкның нәрсә икәнен үз җилкәләрендә сынап карады инде. Хәтта тоз һәм реагентлар да ярдәм итми. Аяк киеме тоймасын өчен дистәләгән халык алымнары бар. Иң популярын тикшереп карыйк. Шул аяк киеменә лейкопластырь ябыштырабыз. Бу еллар буе тикшерелгән ышанычлы совет методы. Уң як аяк киеменә чәч өчен лак сиптерәбез. Интернетта кулланучылар табан шумаячак дип ышандыра. Пластыр белән аяк киеме аз шуа, ләкин ул узакка җитмәячәк. Әмма бу берни булмауга караганда да яхшырак. Чәч өчен лак фигурлы шууны берничек тә туктатмый. Тагын берничә алым интернет киңлекләрендә бу иң гадәти булмаган, әмма популяр ысул. Шибәрәңге кисәргә һәм табанны яхшылап ышкырга кирәк. Ә сул аяк киеменә капрон ыек баш киябез. Башта яшелчә ысулын тикшерәбез. Мин хәтта бер адымда атлый алмыйм, бәрәңгедән файда юк. Әмнә капрон ыек башлы ботинка тоймый. Аяк киеме тоюга каршы көрәшнең заманча ысуллары да бар. Аяк киеменә чәнчкесе булган махсус платформаны беркетү. Аларны төрлечә атыйлар. Ледоступ, ледоход һәм хәтта мәче дип тә. Куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәмәсә, хастаханә ятагына эләгергә мөмкин. Травмпунктларда инде чират. Основной часто у нас попадается травма с голеностопным суставом. Нигездә бездә еш кына голеностоплы буын имгәнү белән эләгәләр. Еш кына сеңгерләр тартыла, тышкы яки эчке лодыжка сынарга мөмкин. Тагын еш табан, тез буыннары җәрәхәтләнә, кулларга зыян килә. Суставы, связка. И основная часть у нас луч кисти основной.
Әгәр тайгак юл буенча барасыгыз булса, ныклы хәрәкәт өчен акрын, ярым бөгелгән аякларда хәрәкәт итегез. Ә менә егыла башласагыз, иң беренче чиратта кул кую яхшырак дип киңәш итә травматологлар. Нәтиҗәләре азрак булачак. Чтобы хотя бы руку пальцем, чтобы двигаться вот в таком положении, чтобы было на что опереться, да. Һәм табибка бару белән узакка сузмагыз. Табиблар егылу нәтиҗәсендә берни дә авыртмаса да, нәтиҗәләр җитди булырга мөмкин диләр. Татарстанда салкынча, коры һәм аяз һава торышы сакланачак. Шул ук вакытта температура фоны бераз күтәреләчәк дип хәбәр итә Татарстан Республикасы гидрометеорология һәм әйләнә-тирә мөхитне күзәтү идарәсенең матбугат хезмәте. Республикада алмашынучан болытлы һава торышы көтелә. Явым-төшем ихтималы аз. Җил көньяктан һәм көньяк-көнчыгыштан талгын. Юлларда янә бозлавык барлыкка киләчәк дип искәртә синоптиклар. Шуңа күрә сак булыгыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Азнакайда картлар һәм инвалидлар йортында спорт мәйданчыгы ачылды. Коллектив сәламәт тормыш һәм туризм проекты белән Татнефть җәмгыяте бәйгесендә катнашып 500 мең сумлык грант тоткан. Шул суммага тагын да 120 мең сум күләмендә җирле бюджеттан өлеш кертеп, алар заманча тренажерлы булганнар. Бу хакта тулырак Илмира Шәрифуллина сюжетында. Татнефть компаниясы социаль мәсьәләләргә зур әһәмият бирә. Актүбә бистәсендә мөмкинлеге чикле гражданнар өчен менә шушындый уңайлыклары тудырылган урынны булдыруда аның роле зур булды. Актүбә бистәсенең интернат йортында тәрбияләнүчеләргә сәламәтлекләрен ныгытыр өчен яңа мөмкинлекләр туды. Бу барыбыз өчен дә зур шатлык, диде социаль эш буенча белгеч Анастасия Кравченко. ПАО «Татнефть» поддержал. Татнефть компаниясы безгә ярдәм итте, менә шундый грант тапшырды. Шуның нәтиҗәсендә менә дигән мәйданчык барлыкка килде. Хәзер биредә яшәүчеләр үзләренең вакытларын күңелле дә, файдалы да итеп үткәрәчәкләр. Әлеге тантаналы чараны ачып район башлыгы Марсель Шайдуллин Татнефть компаниясына һәм бердәм тату коллективка рәхмәт сүзләрен җиткерде. От всей души поздравляем вас перед Новым годом. Такой прекрасный подарок. Спасибо Татнефти, что есть вот такие проекты. Ну и вы молодцы, хорошая команда. Район башлыгы инвалидлар айлыгы кысаларында уздырылган кичәдә дә катнашып, монда булып узган ремонт эшләре, үзгәрешләр белән танышты. Биредә яшәүчеләргә йомшак җиһаз, диван бүләк итте. Интернат йортта ремонт төзекләндерү эшләренә быел гына да республика тарафыннан 3 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Шулай ук Татарстан Дәүләт Советы депутаты Рөстәм Мөхәммәдиев тарафыннан да даими ярдәм күрсәтелеп тора. Бистә халкы һәм башка депутатлар да мондый игелекле гамәлләрдән читтә калмыйлар. Теперь у нас будет место, где мы можем... Безгә спорт белән шөгыльләнү өчен менә шундый урын булдырылды. Моның өчен җитәкчеләргә зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Шулай ук Венера Чулпан кызына да рәхмәтемне әйтәсем килә. Чараны район сәнгать осталары җыр моңнары белән бизәделәр. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луш Әлмәт телекомпаниясе. Теманы дәвам итәбез. Бөгелмәдә начар ишетүче инвалидлар арасында спорт көрәше буенча 15-нче Бөтен Россия турниры узды. Аны Россиянең спорт көрәше федерациясе оештырды. Спортчылар грек-рим һәм ирекле көрәштә үз көчләрен сынадылар. Тулырак мәгълүмат Айгөл Шәрәфиевда. Маршрутның озынлыгы 50 километр. 3 сәгать эчендә кунаклар 4 авыл җирлегенә бара. Беренче тукталыш Спас авылы Вознесение Господне храмы. Аның төзелеше 1747 елда галим географ, тарихчы, язучы, Россия фәннәр академиясенең беренче корреспонденты Петр Рычков ярдәмендә башлана. Гыйбадәтханәне озак еллардан соң торгыза башладылар һәм хәзер биредә бәйрәм хезмәтләре уза. Бирегә кунакларны Ленар Захидуллин идеясе белән чакырдылар. Историю знаю, потому что изучаю наших местных краеведов. Большое им спасибо, что они начинали свою работу. Это наш современник, это Недобежкин Станислав, это Ефремов, это Илья Шерстнев, писатель, Сальников, его книги изучал. Просто раньше для себя читал, а потом начал их несколько перерабатывать и выделять основные, составлять маршруты, пробовать. И смотреть, вот я вам выкладываю какой-нибудь пост и пишут, да что у нас здесь смотреть? А когда люди, которые побывали у нас на экскурсиях, они говорят, я, говорит, даже не знал, что у нас такое есть. Либо говорят, знаете, как будто мы сами, говорит, в разных городах живем. Говорит, я, конечно, не знал это. То есть вот для таких людей, скептиков, я это делаю. Петр Рычков турында мәгълүматны мәктәп музейында тулыландырып була. Ул Петр Иванович исемен йөртә. Биредә утар тарихын белеп, мөгъҗизалар белән сакланып калган борынгы иконаларны күрергә мөмкин. Службу Петру Ивановичу первый губернатор Оренбургского края Неплюев выхлопотал земли. 1040 десятин земель
в 18 километрах от Бугульмы. Бірінші экскурсияға Бүгілме районының хізмет ветераннарын шақырдылар. Олар Спас, Сула, Сосновка, Петровка ауылларында болды. Ветераннар Дмитриевның бұрынғы ұтары Александр Невский ирлер монастыры белән танышты. Революция вақытында Скалон гаиләсенең фаҗигале язмышы турында тарих тыңлады. Понравилась именно вот эта новая интересная информация. То, что Петр Иванович в селе Спасском и медиплавильный завод был, и винокурни были, и топография Оренбургской области, в общем-то, он написал. Мне кажется, не только я, многие этого не знали. Экскурсия ахырында ветераннар гидка кызыклы экскурсия өчен рәхмәт белдерде. Бүгілме районының бұрынғы утарлары һәм монастырьларының тарихы проекты әле стартта гына. Киләчәктә аңа яңа маршрут өстәләчәк. Алар бүгілмәлеләргә генә түгел, шәһәр кунакларына да кызыклы булыр дигән өмет бар. Айгөл Шәрәфиева, Максим Брихачев, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Яңалыклар вакыты. Бүтін Россия мектеп оқушылары олимпиадасының муниципаль этабында Татарстанның 77 меңнән артык оқушысы катнашачак. Ярышлар 22 декабрьгә кадәр дәвам итәчәк дип хәбәр итә Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгының матбугат хезмәте. 2018-2019 уку елы белән чагыштырганда муниципаль этапта катнашучылар саны 10 меңгә арткан. Бу түбәндәгечә аңлатыла. Әгәр укучы җиңүче икән, хәтта профильле булмаган белгечлеккә дә укырга кирә алачак. Чөнки җиңү балага 100 балл бирә ала. Моннан тыш олимпиада катнашу, үз көчләрен тикшерү һәм күзаллауларны киңәйтү өлешендә файдалы. Вузга кергәндә өстенлекләр бирә торган олимпиадалар исемлеген ел сайын Россия Мәгариф министрлыгы бастыра. Ташламаларны мәктәп укучыларының бөтен Россия олимпиадасының йомгаклау этабында җиңүче яки призер булган, шулай ук исемлектәге олимпиадалардан алырга мөмкин. Ә хәзер кыска вакытлы реклама бүленәчәк без. Аның артыннан ук безнең эфирда. Геройлар көне илебездә 2007 елдан бәйрәм ителә. Азнакайда геройларны искә алдылар. Здравствуй, Гай. Здравствуй, Геликон. Дирижер Юрий Башмет Әлмәттә. Самым сильным лекарством на сегодняшний день является красота в том числе. Әлмәт картиналар галереясында кабат яңа күргәзмә ачылды. Реклама тиз узачак. Безнең белән калыгыз. Азнакайда Россия геройларын, шулай ук Советлар Союзы социалистик хезмәт геройларын, Изге Георгий һәм Дон орденнары кавалерлары көне уңаеннан тантана үтте. Ул социалистик хезмәт герое Азнакай нефть идарәсенә нигез салган җитәкче Николай Мальцев истәлегенә куелган бюст янында башланды. Тулырак алдагы сюжетыбызда. Геройлар көне илебездә 2007 елдан бәйрәм ителә. Азнакай җирлегендә геройлар күп һәм аларның даны мәңгелек. Бу көн барыбыз өчен дә гражданлык җаваплылыгы турында уйланырга тагын бер кат мәҗбүр итә. Геройлар безнең янәшәбездә генә яшиләр. Алар бу хакта кычкырып сөйләп йөрми, ә бәлки яхшы үрнәк гамәлләр кыла. Митингта район башлыгы урынбасары Роза Галиева, район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Дамир Гыйләҗев, Азнакай нефтьнең хәзерге җитәкчесе Алмаз Фәритов, озак еллар идарә җитәкчелегендә хезмәт куйган Наил Валиев та катнашты. Әлеге бюст 2006 елның сентябрендә Азнакай нефть идарәсенең 50 еллыгы уңаеннан ачылган. 9 декабрь көнне безнең илебездә, Рәсәйбездә шундый кирәкле матур бәйрәм үткәрелә. Бүген Азнакайлылар үзенең 4 Советлар Союзы, 1 Россия герое, 8 социалистик хезмәт геройлары белән горурланып яшиләр. Сейчас почествовали мы Николая Алексеевича Мальцева. Николай Мальцев нефть үсешенә бөтен көчен, тырышлыгын биргән шәхес. Бүген исә аның дәвамчылары булган нефтьчеләребез Татарстанның көньяк чыгышына урнашкан шәһәрләрне һәм авылларны төзекләндерүгә зур өлеш кертәләр. Азнакай, Бөгелмә, Әлмәт, Баулы кебек шәһәрләрдә Татнефтьнең төрле программалары тормышка ашырыла. Булачак Рәсәй геройлары безнең белән янәшә, тырыш хезмәт башкаралар. Алга таба митингта катнашучылар геройлар аллеясы аша үтеп, җиңү өчен көрәштә, тылда, тыныч тормышта, фидакар хезмәттә, үзләрен аямый зур җиңүләргә омтылган каһарманнар хакында истәлекләр тыңладылар. Алар батырлыгын данлап куелган бюстларга чәчәк бәйләмнәре салдылар, күңелләрендә хатирәләрне кабат яңарттылар. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакытта Луч Әлмәт телекомпаниясе. Дәвам итәбез. Әлмәтнең нефтче мәдәният сараенда исеме дөньяга танылган музыкант һәм дирижер Юрий Башмет концерты булды. Ул үзенең Мәскәү солистлары камера ансамбле, шулай ук театр һәм кино актеры Константин Хабенский белән чыгыш ясады.
Танылган останың визиты нефть төбәгендә яшәүчеләргә Татнефть компаниясе хәйрия фондының чираттагы бүләге. Фирая Юнусова тулырак. Мәскәү солистлар репертуарында рус һәм дөнья классикасының 350-дән артык шедевры, шулай ук 17 һәм 20 гасырның сирәк яңгыраган әсәрләре бар. Здравствуй, Гай. Здравствуй, Геликон. Ты как будто... Дирижер пульты артында Юрий Башмет. Нәфис сүз проектын Россияның халык артисты, Россия дәүләт премиясе лауреаты, адмирал һәм башка бик күп кино актеры буларак киң танылган Константин Хабенский тәкъдим итте. Музыкаль әдәби чыгыш шәһәр халкына һәм кунакларына Татнефть хәйрия фонды программасы ярдәме белән тәкъдим ителде. Ансамбль танылган классикларның композицияларын башкарды. 2 бүлектән торган әдәби музыкаль чыгыш тамашачыда тирән хисләр калдырды. Җанлы һәм тере тавыш, зәвык белән укылган әдәби сүз күңел кылларын тибрәтте. Бүген кич белән бик матур итеп монда килдек. Бөтен урам театр белән илһам алып, вдохновение алып, шундый зур артистларны карап, без дә үзенә опыт, игътибар алабыз. Бик ошый, бик матур концерт, искиткеч хисләр. Мин бик шат монда булганга. Мин монда беренче тапкыр һәм минем бик күп эмоция. Константин Хабенский Әлмәт тамашачысын җылы дулкынлы океанга тиңләде. Шундый тирән хисләр белән килгәннәр яхшы каршы алдылар дип ассызыклады актер. Һәр берсе аерым сәнгать әсәре булырдай көй һәм әдәби текст бер бүтән композиция булып кабул ителде. Миңа калса тамашачыга бик тыгыз эшләргә туры килде. Бер яктан әдәби сүз остасын Константин Хабенскийны тыңларга тырышалар, ә икенче яктан дөнья классикларының әсәрләрен тирәнтен аңларга кирәк. Бу бик катлаулы мәсьәлә, ләкин ике әсәр бергә бер бүтән була да инде. Фирая Юнусова, Тимур Туманов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт картиналар галереясында кабат яңа күргәзмә ачылды. Бу юлы әлмәтләргә Рөстәм Хуҗинның рәсем сәнгате аша Идел буе Болгарының тарихы белән танышу мөмкинлеге һәм үткәнгә кайтып балалар һәм сугыш темасына уйланырга җирлек барлыкка килде. Идел белән Урал арасында рәссам Рөстәм Хуҗинның Әлмәт картиналар галереясында ачылган күргәзмәсе әнә шулай атала. Ул тарихи ватаныбызда 10-13 гасырларда барган күренекле мизгелләрне гәүдәләндерә. Авторның әлеге сериядәге кайбер күләмле эшләрен галереяда элек тә күрергә була иде. Алтын Урда чорында Болгардагы базар, болгарлар тарафыннан 922 елда ислам кабул итү картиналары колачлы булулары белән генә түгел, ә мөһим детальләр аша үткәнебезне өйрәнә алырлык пособие булырлыгы белән дә үзенчәлекле. Күп кенә эшләрендә Идел Урал арасында авыллар, кабатланмас рельефлы табигать күренешләре, якыннарының һәм замандашларының портретлары, натюрмортлар, күпчелек хезмәтләр соңгы 2 елда булдырылган. Самым сильным лекарством на сегодняшний день является красота в том числе. То есть мысли о том, что... Бүген матурлык иң көчле даруларның берсе. Матурлык ул мөнәсәбәтләрнең күркәмлеге дә, ихласлык та, тәртипле, ахлаклы булу да, буларның барысы да бүген җәмгыятькә бик кирәк. На честность, на искренность, на порядочность, да? Это становится довольно-таки редко, да, и человечество, общество, мы нуждаемся в этом. Авторның балалар һәм сугыш темасына уйланулары да игътибарга лаек. Һәр хезмәтнең үз холкы, рәссам үзе генә күрә алган төсмерләре бар. Рөстәм Хуҗин 1975 елда Уфада туган, кечкенәдән рәсем ясау белән мавыккан улларын әти-әнисе сәнгать мәктәбенә бирә. Соңрак исә ул Пенза сәнгать училищесында, аннары Мәскәүдәге сәнгать академиясендә белем ала. Казанга күчеп килгәч, рәссам Харис Якубов җитәкчелегендә стажировка үтә. Рәссамның күргәзмәсен Әлмәт картиналар галереясында декабрь һәм гыйнвар айларында килеп карарга була. Гыйнварда калкалям остасы шәхси мастер-классларда күрсәтер дигән өмет бар. Радифа Нугманова, Рамиля Хамидуллина, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Тапшыруыбыз ахырында тагын берничә мөһим хәбәр. Магистраль задвижканы алыштыру сәбәпле 14 декабрьдә 8 сәгатьтән 17 сәгатькә кадәр Сөләйманова һәм Тельман урамнары буенча салкын су бирү туктатылачак. Нәтиҗәдә бу көнне Герцен 8 март Сөләйманова, Тельман һәм Калинин урамнары сусыз калачак. Әлмәт рекорд куярга җыена. 25 декабрьдә барлык теләүчеләрне иң зур кышкы челленджга катнашырга чакыралар. Шәһәр халкы кар бабайларын ясауда катнаша. Шулай итеп калабыз Россиядә иң күп кар бабайлар ясалган шәһәр буларак рекорд куярга ниятли. Шәһәребез пляжына гаиләләрегез белән килеп үзегезгә һәм балаларыгызга шатлык һәм яңа ел кәефе бүләк итә аласыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Олия Бейрамалова сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашларга кадәр.